Хайырлы көн, Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 25 апрель, сейшәмбе. Студияда сезнең өчен мин, Эльза Әхмәтҗанова эшлим. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә сезгә күтәренке кәеф, файдалы көн теләп калабыз. Студиябызның кунаклары белән әңгәмәгә күчер алдыннан бүгенге көнгә кереп калган кайбер вакыйгаларга тукталып, үтеп бергә карап китик. 1953 елның 25 апрелендә галимнәр Джеймс Уотсон белән Фрэнсис Крик ДНК молекуласы төзелешенә багышланган фәнни хезмәтләрен бастыралар. Шуңа да бүгенге көн күп кенә илләрдә ДНК көне буларак билгеләп үтелә. Бүген малярия авыруына каршы туру көне. Малярия инфекцион авырулар төркеменә керә торган сырхау, кешегә чирки тешләү белән ягыша. Халыкара сәламәтлек саклау оешмасы белдерүенчә, елына 240 миллион кеше малярия белән авырый, шуларның ярты миллионы вафат була. Бүген халыкара кыз балалары көне. Көннең максаты яшүсмер кызларның проблемаларына карата игътибарны арттыру, социальләштерүгә булышлык күрсәтү. Шулай да беренче чиратта кыз балалары көне ул җылылык, матурлык, мәхәббәт көне. Иртәгә халкыбызның бөек улы Габдулла Тукайның туган көне. Бу уңайдан башкала һәм республикабызның иҗат берләшмәләре махсус чаралар үткәрә. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театры бәйрәм чараларына тамашачыларны бүгеннән үк чакырып кала. Театрдагы Тукай көннәренә ниләр әзерләнгән? Бу турыда төгәлләрәк мин кунакларыбыздан сорап белермен. Бүген студиядә Татарстанның ат казанган артистлары Лилия һәм Илнар Низамиевлар. Хайырлы көн, кадерле кунакларыбыз, исәнмесез? Исәнмесез. Хайырлы көн. Беренчедән мин сезне иртәгә булачак Тукайның туган көне белән тәбрик итәсем килә. Чөнки һәрбер татар җанлы кеше өчен, һәрбер татар өчен бу чыннан да зур рухи бәйрәм. Шулай итеп, тамашачыларны сез бүгеннән үк көтеп каласыз. Сәгать ничәгә чакырасыз аларны? Дөрес, бүген без аларны сәгать 2-дә Сәгать 2-дә Зәйтүнәкәй интерактив променадына, күренешләренә чакырабыз. Ул да булса Габдулла Кариев исемендәге театр бинасында түгел, Габдулла Тукай музейында, Габдулла Тукай музейында менә шул променад узачак. Зәйтүнә белән Габдулла Тукай арасында булган мәхәббәт ул һәркемгә дә мәгълүм. Менә шул темага багышланган перформанс түгел променад 2 площадкада узачак. Лилия ханым, менә бу променад дигәннәре бигрәк тә кызык яңгырый бит инде. Һәр тамашачыга бәлки аңлашылмый да торгандыр. Аңлатып китик зинһарчы. Променад ул күренеш дигән сүз инде безнеңчә. Һәм ул күренешләр 2 площадкада узачак. Беренчесе типографиядә Зәйтүнә белән Габдулла Тукай мәхәббәте ярылуы турында сүз барса, икенчесендә аларның газаплы аерылышулары бәян ителәчәк. Искитмәле мизгелләр, искитмәле спектаклебезнең күренешләре. Аның режиссеры, театрыбызның баш режиссеры Ринат Аюпов. Ул да булса Зәйтүнәкәй спектакле менә халык уеннарына бик бай. Менә шул уен күренешләре дә шулай ук тәкъдим ителәчәк. Тамашачы ул күренешләрне күзәтү генә түгел, ул хәтта ул уеннарда катнашырга да мөмкин. Интерактив дип атыйбыз инде без менә шулай бит. Бүгенге тел белән әйткәндә интерактив. Кичке 7-нче яртыда без тамашачыны театрыбызның фойесында көтеп калабыз. Анда Илдар Гатауллин режиссер буларак 100 Тукай дигән перформанс, шулай ук заманча сүз, шулай ук күренеш дип аталадыр инде ул. Искиткеч күренешләр тәкъдим итәбез. Әле менә бу сезгә шушы сорау биреп, кем ул минем өчен Тукай дип сорау биргән һәм шуның нигезендә бу эшләнгән шушы тамаша булып чыгаймы? Илнардан сорыйга әле, сезнең өчен Тукай ул кем? Һәр елны безнең театрыбыз Габдулла Тукайыбызны шикләтеп узмый. Һәм инде күркәм менә шушы Габдулла Тукай турындагы спектакльләрне тәкъдим итә. Һәм менә шушы театрыбыз дөрес юнәлештә бара дигән сүзне аңлата. Чөнки без Тукайыбызны әгәр дә шикләтеп узсак, ул бик дөрес булмас иде. Һәм инде менә Зәйтүнәкәйне Лилия сөйләп киттеме, һәм инде менә яңа куелган әле яралу перформанс турында да сөйләп китте. Һәм без Тукайны белүебез белән шатланабыз, һәм тамашачыны чакырабыз, алар киләләр дә шуның 70-80% карап, шушы спектакльдә Тукайны күрсә, Тукай турында аның язмышын
турында белешсә, без бик бәхетле. Тамашачы өчен дә, үзебез өчен дә. Һәм менә 26 көнне без Тукайыбызның тулы тормышын күрсәтәчәкбез. Ул да булса Пишән базары режиссеры, театрыбызның баш режиссеры Ринат Аюпов. Инде ул безнең ничә еллап барса да, аны тамашачы бик ярата ул спектакльне. Анда Тукайның бала чагы да бар, мәхәббәте дә бар. Шушы Яшен Батырның иҗат җимеше турында да, шигырьләре турында һәм инде менә авырту, үпкә авырулары белән газапланган вакытлары да бар. Һәм инде тамашачы безгә бит Казандан гына түгел, төрле яклардан киләләр. Һәм туристлар да киләләр Казанга, шулай бит. Тукайның язмышын белешергә шушы көннәрдә килеп рәхәтләнеп карый алалар. Мөмкинчелек бирәсез инде аларга. Бездә артист спектакле куелды, әйме? Шунда Габдулла Кариев Тукайыбызның шигырьләрен укый. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә ди. Менә бу шигырьгә тагын нәрсә аңлатасың? Бу бик мәгънәле, бик кирәкле. Һәм бу сүзләр татар театрына юнәлеш биреп җибәргән. Шуннан да татар театры, менә безнең педагогыбыз, без икебез дә Нәҗибә апа Ихсановада укыдык. Безнең педагогыбыз әйтә иде, татар театры ак театр дип. Ул шуннан да Габдулла Тукай менә шул юллар белән бит юнәлеш кенә түгел, менә код диләр бит, менә хәзер бик тә заманча, бик тә модада ул сүз. Менә шул кануннарын язып чыккан. Һәрбер кеше килеп театрдан гыйбрәт алырга тиеш. Шулай. Килгән тамашачыларда сезнең күренешләрдән, перформанслардан, сезнең променадлардан әлбәттә инде гыйбрәтләр алырлар, рухи азык алырлар дип ышанасы килә. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәбез. Уңышлар телибез, саубуллашабыз сезнең белән. Сау булыгыз. Рәхмәт бик зур. Бүген сишәмбе, димәк, халык язучысы Рабит Батулла дәресләрен дәвам итә дигән сүз. Исән саулармысыз, дуслар. Бүгенге дәресебезне ислам һәм сәнгать дигән темага багышлыйбыз. Безнең бабаларыбыз исламны 922 елны кабул иттеләр Болгарда, Идел буенда. Шуннан соң инде без, әлхәмдүлиллаһи, мөслим буларак яшибез. Ислам кешесе буларак яшибез. Һәм безнең дәүләтләребез дә ислам дәүләтләре булды. Әйтик, булсын ул Болгар дәүләте, булсын ул Алтын Орда, булсын Кырым, Казан, әйтик, Городец, Касым ханлыгы булсын, Себер ханлыгы булсын, һәм башкалар, Төркия булсын. Барыбыз да, әлхәмдүлиллаһи, мөселманнар. Бәгъзе бер сөйләшүләрдә мәгълүматлы кешеләр арасында да, дуслар арасында да, һәм ислам кешеләр арасында да, инде Европа кешеләрен, исламга бик үк мәхәббәт белән карамаган христиан кешеләрне әйтеп тә тормыйм, шундый бер фикер яшәп килә. Ислам имештер сәнгатьне тыйган, ислам имештер ислам халыкларының техник тәрәккыятен дә үсешендә тоткарлаган дигән сүзләр бар. Әлбәттә, хаклы ягы да бардыр бу сүзнең. Ләкин сәнгать мәсьәләсендә минемчә бөтенләй хаклы түгел. Әгәр дә ислам сәнгатьне рөхсәт итмәгән булса, җырны биюне әйтик, рәсем ясауны рөхсәт итмәгән булса, каян килеп чыгар икән иде соң безнең ул культурабыз? Төрек халыкларының культурасы, бу очракта татарларның культурасы. Борынгыдан килгән җырларыбыз, борынгыдан килгән музыка, уен коралларыбыз, рәссамнарыбыз шәһәрләр төзү. Исламчылык бүйük сәнгать яратырга бер сәбәп булган. Манаралар, мәчетләр, җами мәчетләре, төрбәләр. Моңа мисал итеп без бүтән гарәп илләрендә күрә алабыз мисалларын. Гаҗәп дәрәҗәдәге гүзәл сәнгать әсәрләре, архитектура һәм нақкаш өлкәсендәге гүзәл сәнгать әсәрләрен күрәбез. Әйтик, мәмур архитектор дигән сүз Синанның име
Türkiye'deki meşitlerin qarab şok qatılar kişiler. Şər min sıyışlıq meşitlerinin güzelligi hem texnik yoqdan işlenişi pek küplerini sıklandıra, bütün dünyanı sıklandıra. Hem mühendislik, injenerlik yağından hem de nakkaşlık, güzellik, ressamçılık boyunca da. Ul kilemler, ul təsbihlarının işlenişi, ul Bulgardağı manaralar, üzüne xas Müslüman arxitekturası. Ondan kolay indi menimçe yazı sənğətində İslam pek nıq alğa gitken, kalligrafiya boyunca. Mene başka şeriftlerini yazımını qaraganda, elbette güzel yazıcılar var. Aytik Pushkin zamanında daimi kalligrafistlar pek nıq bəhələngenler. İslam da ayrıca. Ayrıca indidir bir nefislik bilen. Rusça etsek izasşiryon imi. Bulayğına yazıp gitmegen. Şunu imi güzellik derecesine jetkirgen kalligrafistlar, hattatlar işlegen. Kur'an'ı köşürüp yazganda da ondağı bizekler, ondağı buyavlar, ondağı harf formaları tikmegene tügül, Garap kültürüsünde yazı stilleri bik köp. Sülüs, aytik onda nasih, tağlik, ikisi birge okşup nas tağlik, divan, divani, hem başkalar imi. Mene ul örneklerden bir neçesini ko'rsatib giderim kile. Mene bu eng burungu yazma. Eng burungu yazma Kufi yazığı. Şuluk harfler, lakin göresizmi onun ayırması başkalardan. Dindiler bir kirtleş. Hem Tatarlar bunun bilen bek yaxşı kullanganlar. Bizim jurnallarımız, Kufi bilen yazı çıkkan jurnallarımız da var. Bu sənğət, indi de kilip mınamı qarıyımız hazır mınamında iki türlü yazı. Birisi sülüs, birisi anın tağlik. Mına üsttəgisi, ostağısı, bunlar varsa da kalligrafi sənğətləri. Qarağız mısın? Şuluk harfler bit. Lakin ressam yağından şiğu köbük, uqa bilen, altın bilen çekilgen köbük, motor yazılganlar. Mına mısı Baqya Qavurmançınıqı. Baqya Qavurmançı indi özü uylap tapqan bir stil, üslup bilen. Mına bunda sözler yazılgan. Kur'an sözleri. Bu özü tırnağı. Bu söz, mındayımın Kur'an suresi yazılgan, ayeti yazılgan. Kimeler var, kuşkurtlar var, kişi resmi yasarga yaramağın indi ağzında siz biləsiz imi. Hem ala barsa da söz bilen, mana şoşunda şiğiş bilen yazgan kibik yazılganlar. Şimdi resim sənğəti meselesinde, yazı sənğətini qoradık. Şimdi da ol güzel sənğətlərə kire. Resim yasarga yaramı deyip eyte, Kur'an deyip eyteler. Ne kişkine ne bir de eytetirgan edindi. Kişi resmi yasarga yaramı deyip eyten jenlikler, üsümlikler yasarga. Emine bir kızı gayır. Benim kulda Tatarça şahname. Şahname, Firdevsi'nin Tatarça şahnemesi, bunu Ali Tatar degen kişi tercüme etken Farsı tilinden. Ali Tatar, bu Varşava'da çıkan kitap, bağığız, Varşava'da çıkan Zayashkovski degen akademik çıkargan bunu. Bu Tatarça faksimilisi, yani imamında orijinalından köşirme var, hem transkripsiyisi var. Tatarça yazılgan. Mine şuşu alıp qarasak, benim de araların sözlerini okup durmayayım, bu uzgan derisimizde oturda söyleyen idik. Mine şuşun bir resimge tap bulağız. Bağığız. Mine şuşun bir resim var. Şahnemede, mine göresiz mi patşa otura? Degi, nişkip eytiminde, kiş tunundan, appak fonda qara tırnaklar çırılgan patşa bilgisi. Rusya'ya da hem karollerge de, Avrupa karollerine de şuşu kiyim kirgen Orta Asya'dan, İdil boyundan, şuşunday tiriden tekilgen tun patşalarına kiygen. Ak tiride para taplar. Göresiz, muzika oynap, şerep işip, küngül aşıp oturalar xanlar. Hem ikinci resmi şuşuk, mine bu orijinalini foto köşirme. Bu Dresden'de saklana orijinali. Mine tağın bir resim. Mında indi kızlar da var, hem mutripçılar da var. Ul vakitte muzikantlarını mutripçılar degenler. Mutrip degen oyun kuralı bolgan, kıllı. Arfı qaşagan, arfı oynap oturalar. Kımız işeler, şiir bilen müzakara kılalar. Mine sizge, resim yasarga yaramı İslam deyler. Bu imi 1400 falan yılını, 1415 yılını köşirilgen. Bu turda da uylansak yaxşı olur idi.
Демәк, бик тәкъва рәвештә рәсем ясарга ярамый дигән әйбер юк шикелле. Инде дә килеп, ислам сәнгате дигән сүзне телгә алгач, без үзебезнең мондагы Идел буендагы элеккеге Болгарларны, Казан шәһәрләрен генә алмыйк. Без тагын да ераккарак китсәк, без име Бабур ханга, Бабур падишаһка барабыз. Менә монда кеше сүрәтләре тулып ята. Менә бу сүрәтләрнең ясалганына бу Мөхәммәд Әмин хан белән яшьтәш, Сөембикә белән яшьтәш түгел замандаш. Бабур Солтанның янында бик күп рәссамнар яшәгән. Һәм алар име кеше рәсемен ясаганнар, һәм беркем дә аларны рәнҗетмәгән моның өчен. Менә монда Бабур хан үзе басып тора. Бабур ханның үзе каршында ясалган рәсем бу. Менә Бабур нәмә дигән китап бар, ул дөнья җәүһәрләренең берсе дип санала, һәм монда кеше сүрәте кинога төшерелгән кебек күп. Менә сиңа ислам кеше сүрәте ясарга кушмый дигән сүз, ул бәхәсле сүздер бәлки. Менә Бабур хан үзе. Бабур ханның үз портреты дип санала бу. Чөнки мондагы бөтен рәсемнәрдә дә Бабурга багышланган. Бабур Солтан хан түгел, ул ялгыш әйтәбез кайчагында хан дип име, ул падишаһ. Шаһиншаһ, падишаһ, султан һәм мирза дип тә йөртәләр. Менә бу аның чын портреты. Күрәсезме, бөтен дөньяның яртысын яулап алган падишаһ утыра шигырь китабы укып. Өстендә көртәй, ягъни камзул, аягында чигелгән башмаклар, нәкъ Сафиян читекләр бездәге кебек. Bir şiye bilen bir şumurt ağacı arasında özünün bakçasında kitap, şiir kitabı okuyup otura Babur Han. Şulay ettirip biz İslam hem sanat degende bazı bir bahaslı əybirlərə qarşı düşəbiz. İslam sanatını tiymağan, jırını tiymağan. Hazırga xuşça. Sağ olunuz. Шулай итеп, иртәгә Габдулла Тукайның туган көне. Шагыйрьнең шәхесе бүгенге көнгә кадәр иҗатчыларны битараф калдырмый. Һәрберсе диярлек үзе өчен илһам таба. Композитор Илмира Галимова да күңелендә йөрткән Тукай образын моңлы җырга салган. Автор башкаруындагы җыр бүгенге чыгарылышны тәмамлый. Әмин Әзәхмәтҗанов сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Кем ашкына языга, кемдер җәйге назыга, мин ашкы